Tırmışını sınamayız. Tırmış bezne gel sınay. Kaygılarını gel sanayız. Şatlıklarını sanamay. Kaygılarda bir şularda, şatlıklarda bir tırmış. Yukka bir şalap tırmışını görmey kalmağız yalgış. Ey dostum, ник bir şulasın? Turmuş motoru bit ol. Сиңа мотор инде бүтүн нерсең бар бит. Ufalla digen tavuşka, kuşlar koşa kamışka. Ey, tüse yürek tüze iken, eşe tula sağışka. Сәнсез хөрмәтле милләттәшләребез. Әлеге видео язманы караганнан соң, бүгенге дөнья студиясендә кунакта кем икәнен инде сез аңлагансыздыр. Күбегез аңлагансыздыр. Ул Алмаз Мирзаянов, татар эстрадасына яңа аяк атлап керүче егетебез. Безнең татар эстрадасында мондый яшьләр күп ни өчен нәкъ менә аны чакырдыгыз дигән сорауга мин булайрак дип җавап бирермен. Ул үҗәт, ул эчкерсез, ул тырыш. Нәкъ менә шуның өчен дә ул бүген безнең тапшыруыбызның кунагы. Ә инде моның чынлап та шулай икәнлеген сез безнең әңгәмәне караганнан соң үзегез дә белерсез. Алмаз, исәнмесез? Хәерле көннәр. Бүгенге тапшыруыбызга килгән өчен бик зур рәхмәт. Мин менә шушы клип турында башлап җибәрәсем килә, әйе, сөйләшүне. Ни өчен? Чөнки клипның миңа сюжеты бик ошады. Без әле ул клипның ахырында тамашачыларга тәкъдим итәрбез берәүктән. Менә бу идея каян барлыкка килде? Шуннан башлыйк әле. Иң беренче чиратта мин сюжетлы итеп төшерергә уйламаган идем. Чөнки башымда сюжет юк иде бернинди дә, ул миңа я төштә килә, я бер үзенең тормыштан булган ситуациядан ала торган идем дип инде мин инде бер генә клипым бар мин моңа хәтлек безнең балачакларны күрсәткән. Монсына һаман башка уй килмәде дә мин сюжетсыз гына төшерәм дидем. Һәм ни өчендер мин моны асмалы күпердә төшерәсем килде. Тулысынча ул күперне мин эзләп таптым. Һәм Саба районының Югары Семет дигән авылында барып төшәргә булдык. Бардык егетләр, кызлар белән төшерү төркеме белән бардык. Төшерәбез, нидер җитми бит. Нәрсәдер җитми. Бер көчле шәхес булса, эшләргә буламы? Бик көчле шәхес. Кем булырга мөмкин? Көчле шәхес дидем дә үзем Инстаграмда туры эфирда утырам, үземнең подписчиклар белән бергә. Рөстәм Набиев дип әйттем дә, бөтенесе яза башлар. Точно шул кирәк, әйдә, шуны сөйләшеп карале дип. Тиз генә чыктым да эфирдан, яздым Рөстәмгә. Мин анда таныш та түгел, сөйләшкәнем дә юк. Мин әйтәм, шулай төшерергә идек, клипта рөхсәтең булса, ризалыгың булса, мин әйтәм, без килер идек, төшерер идек. Мин риза дип кенә язып җибәргән. Һәм сразу түгел, икенче көнне генә. Съемкаларны туктаттык та, җыелыштык та, киттек. Аның да бер көн буш, минем дә бер көн буш. Ике буш көн туры килде. Рөстәм шул хәтлек сабыр, тыйнак һәм ул кеше, менә чын кеше. Безнең ике аягында рәхәтләнеп басып йөри алган кеше дип аталган затларга караганда аның кешелеклелеге 1000 мәртәбә күбрәклеген, сабырлыгы күбрәклеген шаккаттым һәм дөрестән дә аннан үрнәк алырдай. Көтте. Әйдәгез нәрсә инде бу дип әйтеп тормады. Ничек инде әзер булмаган килеш килдегез сез минем янга дип тә әйтмәде. Көтте, үзенең ярдәмен күрсәтте, монда барык, тегендә барык дип. Һәм без клипның төшердек ахырын булып чыга инде. Башы юк. Клипның уртасында куя торган күпердәге эшләр бар. Юк бит моның башы. Ни өчен шулай килеп чыккан ситуацияны без Казанга кайткачтан төшереп битердек. Анысы шулай кинәт кенә башыма килгән идеяларның берсе. Менә бу урында Алмаз, әйдә без инде бу клипның ахырын карыйк. Kırılgan şulay bu dünya, taң ata da kiş bula. Bugün kaygıga şumasın, irtege şatlık tula. Soğumak aşa kişkendeden, unga da sulga karayım. Düşte elleni kursam da, bәхетләргә йөрим. Уфалла дигән тавышкан, кошылар кача камышка. Түзә йөрәк түзә икән, эче тулы сагышка. Уфалла дигән тавышка, кошылар
kaşa kamışka Tüzse yürek tüze iken Eşe tula sağışka Ufalla digen tavuşka Koşular koşaklamışka Tüzse yürek tüze iken Eşe tula sağışka Ufalla digen tavuşka Koşular koşaklamışka Tüzse yürek tüze iken Eşe tula sağışka Менә сез әйттегез, күп кенә нәрсә минем тормышта кинәт була дидегез, әйме? Кинәт кенә уйлыйм, кинәт кенә була дип әйттегез. Менә бу иҗат дөньясына килү шулай кинәт кенә булган әйберме? Юк, әлбәттә. Кинәт кебек инде ул. Менә бик күпләр өчен быел әйттеләр, син хәтле кая йөрдең соң, син бит шул хәтле кинәт килеп чыктың дип. Әлбәттә ул балачактан килгән хыял, иң беренче чиратта. Соңыннан ул хыял юк инде, булмый инде дип бер кырт киселгән моментларда бер генә булмады инде, әллә ничә булды. Кирәкми, ярар, гади эшкә бара кирәк, гади эш дип әйтүем инде, мыскыл итеп әйтүем түгел. Һәрбер хезмәтне дә хөрмәт итәм. Ә бит ничек дип әйтим? Иң төп принципларның берсе хыялыңа хыянат итмәскә. Шул булды минем башымда. Һәм бик күп мәҗлесләрдә, менә концертта да әйтәм, концертлардан соң да килеп апалар, абыйлар әйтәр, менә миндә шундый талантым бар иде. Минем менә әни рөхсәт итмәде. Мин укый алмадым. Менә өйләндем дә, өйләнгәчтә ничек инде мин концертлар куеп йөрим инде дигән сүзләр бар иде. Һәм аларның күзләрендәге бар бит сагыш ноталары шул хәтле, һәм хыялларының чынга ашмаганлыгы. Минем өлкәнәйгән көнемдә дип яшисем килмәде. Шуңа күрә булсын, менә бүген эшләп карыйм, барып чыкмаса чыкмас. Ләкин эшләп карарга кирәк, әкренләп кенә булса да дигән уй булды. Һәм шул уем минем башымда булган вакытта, менә бөтенләй бер үрелеп барырга килеп чыккан шәхесләр булды янымда, янәшәмдә. Аларның барчасының минарның тормыш мәктәбенең укытучылары дип әйтәм инде. Һәрбер ситуация, һәрбер килеп чыккан шәхес үзенең өлешен кертте. Сәхнәгә килеп эшли башлавыма да минем 10 ел үткән булып чыга инде, 10 ел. Менә бераз гына ялгыш кына дигән әйбердә бар инде. Мин инде ресторанда эшли башлаган идем. Анасын миннан кудылар инде. Анасын эшсез дә яткан моментында менә мәрхүм Илфага Шигаповның бик зур ярдәм кеше ул теге килеп кем беләндер таныштырмады да, ул акча да бирмәде, мине телевидениегә да кертеп җибәрмәде. Ул әйтте: Бу дөньяда бик күп кешеләр бер-берсенә битараф булган заманда, ул синең менә буең бар, кыяфәтең бар, җыр телең бар, менә монда барып эшләп карар дип. Иң ничек дип әйтим? Алып баручы булып та чыгарып җибәрмәде сразу. Синтеатрда уйнаган булып басып торучы кирәк иде. Сез тамашачы күңеленә иң беренче чиратта тамада булып кирип калдыгызмы? Әллә инде сез менә хәзер сәхнәдә чыгыш ясаучы буларакмы? Мин 13 ел дәвамында мин туйлар үткәрдем. 1000 артык туйлар, 1000 артык юбилейлар. Әйтәм, ул һәрбер залда бар. Сезнең арада да бар. Кунак булып утырган кешеләр һәм дә шәхсән мине чакыручылар. Кемнәр төгәл белү өчен кул чабыгыз әле дим. Залның яртысы, я булмаса яртысыннан күбрәге шулар. Шунда куанып әйтеп куям мин. Ярый әле эшләп йөргәнмен. Бүген ярты залда буласы булмаган икән бит алыйсаң дип инде. Аларның тире шулык атмосферага чумасылары килә, бәйрәм атмосферасына. Алар шул хәтлек якын итеп килүләре, алар мин бу елларның да юкка гына уздырмаганмын икән дип уйлыйм. Хезмәтемне, димәк, дөрес бәяләгәннәр. Алар аңлаганнар, минем дөрестән дә үземнең бәйрәмемә шатланган шикелле шатланып йөрдем. Чын күңелне биреп эшләдем. Шуңа күрә бәлкем алар бу шуннан да шулай, Алмаз, чөнки мин сезнең мәҗлесләрне алып барганыгызны беренче тапкыр күргәнем бар. Шуңа күрә мин кунак буларак та сезнең шул мәҗлесләрегездә чын бәйрәм тоеп утырдым. Бу чынлап та шулай. Алай булгач, мин хәзер сезгә мәкерле сорауны бирәм. Менә безнең Илһам абыйның әйткән сүзе бар. Ул сүзне хәзер Салават дәвам итә. Бар безнең татар эстрадасында җырчылар, бар җырлаучылар. Сез үзегезне җырчыга кертәсезме, җырлаучыгамы? Берсенә дә кертмим. Мин артист. Мин үземнең юлымны артист буларак алып бара башладым. Менә артист инде.
Менә әйтәр бит, артистларны бирмә дигән кешеләр бар, сүздә бар инде. Менә минем артистларны бирисем килә. Шул. Минем сәнгать, югары сәнгать дип кенә теге шигырьләр генә сөйлим дип тә булмый. Шигырьләр генә сөйләп басып торсаң, барыбер да концертыңа тамашачы җыеп булмый. Бераз гына шаян сүз аркылы халыкны, тамашачыны үзеңә концертыңа тартып китереп, 6 тапкыр шушы программаны карага килгән тамашачылар бар һәм мин аларга мең рәхмәтлемен. Менә аны әйтеп кенә аңлата торган түгел. Мин җырчы да түгел, җырлаучы да түгел. Алмаз, менә 100 мәртәбә ишеткәнче бер мәртәбә күрергә кирәк диләр, әйбит. Әйдәгез әле без сезнең менә шушы республика буенча йөри торган концертларыгыздан кыска гына бер видео язма карап алайык. Bizler amatör hepiniz çok önemli için karşıladığınız için hem sizde istik bir şef tamaşaçılar karşında başlayıp rahmetimizi şekleriz. İleriz ısın! Evet! Aeroport barısında karşılığı, aeroport barısında uzata. Turmuşta aeroport şekilli. Gidemiz, gidemiz, gidemiz. Şol kilu hem kitu gümür bit. Gümürünü nekşulay ütebiz. Yaşavını yaratıp gidemiz. Yaşavıdan yaratıp kütebiz. Yaratıp duymışa gidemiz. Turmuş ol. Aeroport şekilli. Bugünümüzde barışçılar, savaşçılar var iken bugün konsertler koşkanda şiirlerin yaşamınızda özlerin yanıyor. Yaşamlarıyla kaldı. Motor bitin yola! Алмаз, менә мин сезнең Instagram'dan күзәтеп барам, шушы һәрбер районда, һәрбер клубта, авылда концертлар куйганыгызны. Яшерен батырын түгел, һәрбер артистта республика буйлап, авыллар буйлап концертларга чыгып китмей. Чөнки бу җиңел әйбер түгел. Ул заманында Илһам абыйлар, Әлфия апалар гына йөргәннәр менә шул теге кышкы салкынында да, җәйге эссесендә дә, атка утырып та, машинасына утырып та нәрсәсе белән җәлеп итә сезне авыллар. Иң беренче чиратта безнең шәһәрдәге күп тамашачыларыбыз да авылдан чыккан кешеләр. Без үзебез дә шулай ук. Миңа кирәк булды иң беренче чиратта авыл тамашачысының хәйр-фатихасы. Чөнки анда чыгып та, урыннан да кычкырып та, рәхәтләндереп тутырып та әйтүчеләр нәкъ менә авыл тамашачылары. Авылларда барып концерт куярлык тамаша заллары бар хәзер. Бик күп авылларда капиталь ремонтлар ясыйлар. Яңа төрле типовой клублар төзиләр. Аның кайберсе бик уңайсызрак әлбәттә, ләкин бөтен мөмкинлекләре бар. Уты яна, җылысы бар. Хәтта клубның артына барып, сәхнә яныннан бушатырга да бар мөмкинлек бар аппаратураларны. Дөрес, декорацияларны кую ягына беразна проблемалырак, ләкин менә булганына шөкер итә белсәң, декорацияларны куярга фантазия гына кирәк, аны куеп була. Йөртәмәле әллә инде зур декорациялар корабыз, үзебез шунда мәшкил ятабыз инде. Әле булмаса булмый, ләкин барыбер була минем декорация, Аллага шөкер. Ни өчен зур артистлар дип бүгенге көндә популяр булган артистлар йөрмиләр. Төркемнәрендә бик күп артист эшли, 15-20 кеше эшләгәннәре бар. Аларның һәрберсенең гаиләсе бар, аларның һәрберсенең тормыш итәселәр киләр, юктан гына чыгып киткән кешеләр түгел, юл газапларын үтеп, аларга түләргә кирәк. Алып барган, алып кайткан кешегә менә гомумән төркемдәге барлык хезмәткәргә түләргә кирәк, ләкин шунысы бар кызганыч, авылдагы концертларны бәясен зур итеп куеп булмый, гомуми бәяне санаганда аларга түләрлек акчаны да җыелмый. Үзендә бит инде кызык өчен генә йөри алмыйсың, ул чөнки бүгенге көндә иҗат бик күп чыгымнарында таләп итә торган әйбер. Мин зарланып әйтмим, мин чын күңелемнән мин азартта бүгенге көндә. Төшенкелеккә бирелә торган минутларда үзегезне менә бу күңел төшенкелегеннән ничек коткарасыз? Алдагы көндә тагы да яхшырак булыр дип күз алдына китерәм. Һәм бу эшли. Шундый бер көн булды. Тамашачылар әз. Әйтәм. Бу җирен кыскартам, җирен төшереп калдырам дип чыгып киткәнем сәхнәгә. Үзем беренче җырны җырлыйм, үзем уйлыйм. Әйтәм, аларның гаебе бар. Алар бит тулы билет бәясен алып килгәннәр.
Әйтәм, Алмас, күз алдыңа китер, туп-тулы залдан утырганын. Мен шушы тулы залга эшләп чык бүген дидем. Һәм чын күңелдән мен дөрестән дә тулы зал алар да моны сизделәр, тойдылар һәм дөрестән дә кулча кеше әзрәк утырса, кешеләр кулчаба калганнарны компенсировать итәргә тырышып булса да. Андый як бар. Һәм дөрестән дә шундый зур кабул ителде. Икенче көнне үк минем көтмәгән җирдән концертымда туп-тулы зал булды. Менә бу ышанырлык хәл түгел, ләкин Шундай нәрсә бар. бар, эшли. Алмаз, сез концертларыгызда бик матур шигырьләр сөйлисез. Тырышам. Шигырьгә булган мәхәббәт ул каян килә? Шигырьләргә әллә каян гына кирип киттем. Мин аны иң беренче рәттә Рәшит Абу Шамкайның үзенең шигырьләрен концертта сөйләгәненә шаккатып карап тора идем. И концерт сайын тыңлый торгач, башка кирип кала бит ул. Ул шигырьләрне мин башка җирләрдә куллана башладым. Һәм халыкның, тамашачының ашатканын аңладым. Мәҗлесләрдә, кунакларның да. Һәм яңадан яңа шигырьләр өйрәнеп, Әнгамат Набаевның иҗатын күзәтә башлагачтын, бер-ике шигырен өйрәнеп сөйләгәчтен, дөрес сөйлим микән, юк микән дигән уйда бар иде. Аны тиешенчә дәрәҗәдә сөйләргә дә кирәк бит, минем сәхнә теле белемем юк бит. Һәм Рәшит Абый Сабиров белән, Татарстанның халык артисты, нәфис остасы Рәшит Сабиров белән күрешү мөмкинлеге булды. Концерт вакытында, сөйләшеп аралашкан вакытта ул дөрестән дә хуплады, тыңлап карады шигыремне һәм менә сиңа тагын да күбрәк шигырьләр, зинһар өчен югалмасын әле шигырьләр дип шигырь китапларын бирде. Флора Харисовна белән таныштырды. Аннан мин сәхнә теле дәресләре алдым. Үзем Флора ханымны барып ала идем. Шушы бер бүлмәгә кирип, шөгыльләнеп, шушы бөтен ул бик кызык икән. Мин бик күп үземә зур яңалык ачтым һәм мин аларның барысына да бик зур рәхмәтле. Әйдә, менә шушы урында иң яраткан шигырьләрнең берсен сөйләп күрсәтсәгез? Үземнең концертны башлый торган шигырьне сөйлим. Бүгенге көндә Башкортстанда яшәп иҗат итүче Нурлан Ганиев исемле шагыйрь язган. Мин кем булып туар идем икән? Тумаганда булсам, кеше булып. Бәлки бер кыш, шул кыш кунар тирәк, язгы ташкын, буран, я болыт. Йолдыз булмам, алар җирдән ерак. Бәлки яшин, ул бик куркыныч. Бәпкәүлән, анда шык тамчысы. Миңа калса булар бик тыныч. Бер сүз булып туар идем бәлки, моңа кадәр бер кем ишетмәгән. Телдән телгә күчеп йөри торган, шымсалмаслык җанны ишетмәгән. Бер җыр булып туар идем җиргә. Йылый-йылый тыңлый торган булып. Йылый-йылый җырлый торган булып. Яшәр идем күңелләргә тулып. Табыннарда берсе башлаганда икенчесе дәвам итәрлек. Кайгылардан арындырыр чара. Туңган күңелләргә үтәрлек. Яшәсеннәр мине яңгыратып, биек тауның түбәсенә менеп. Кеше туа җиргә, җыр да туа. Кеше китә, җыр мәңгелек. Афәрин. Рәхмәт. Нәрсәдән күбрәк ләззәт аласыз? Җырлаганда Шигырь. Әгәр дә тамашачылар мине җырсыз да кабул итә алсалар, җырсыз концертлар, мин тулайым җырсыз шигырьләр сөйләп, булган хәлләрне сөйләп, күлдереп тә шул арада беразына күңелләренә дә тиеп алып, мин бер дә җырламыйча да концерт алып барыр идем. Куеп чыгар идем үземнең концертны. Бәлки әле менә шундый кичәләр оештырырга туры килер, Алмаз, хичсез. Хыялыбызда бар. Менә концерт форматында итеп ясау. Ну, җырны барыбер берне, икене, өчне кулланырга була, ләкин беренчелектә теге популяр артистлар шикелле 12-шәр, 15-шәр, 20-шәр җыр турында сүз бармый. Җырларда килеп чыгып тора бит әле аның. Менә автоматик рәвештә дип әйтәсем килә хәтта. Минем бүгенге көндә төп максатларымның берсе, үземнең шул бик нык хөрмәт иткән шәхсе мәрхүм Илфак Абышигаповның җырлары югалмасын иде дип. Чөнки аның әле тамашачыларга чыкмаган җырлары да бар. Бүгенге көндә мин аның кызы Зәринә белән сөйләштем һәм Зәринә тулы мәгънәсендә рөхсәт бирде бөтен җырларын башкарырга. Менә бу урында без әлбәттә сезнең тагын бер клибыгыздан үзекне карап китик. Әйдәгез. Әни, миш кыймагы пешер әле. Ярар, улым. Telefonlarınızı alıp kız baytıp güne
görүп булмый бит, бер нәрсә күрмисез. Сезнең чанага шуганыгыз бармы? Пакетка печән тутырып шуганыгыз бармы? Юк. Шуасыгыз киләме? Киттек әйдә. Яратып яшәсәң, гомер матур уза, сөенеп каршылык таңнарны. Уфтанып яшәсәң, йөрәк кенә туза, чәчләргә чал кертә зарлары. Дөньяны яратып, туган дип җан атып, гомер ул бик кыска, онытмыйк. Ярларны елатмыйк, иркәләп юатып, дусларны дөньяны яратып. Дөньяны яратып, туган дип җан атып, гомер ул бик кыска, онытмыйк. Ярларны елатмыйк, иркәләп юатып, дусларны дөньяны яратып. Бәхетле булырга, сөенеп яшәргә, Худайның сырыйкы без дуасын. Ялгызлыктан көйүп, язмышка киенеп, ялгыздың яшәргә язмасын. Дөньяны яратып, туган дип җан атып, гомер ул бик кыска, онытмыйк. Ярларны елатмыйк, иркәләп юатып, дусларны дөньяны яратып. Печән кайда алабыз? Бүләк битик сөю, наз көткән җаннарга, көтеп алыйк бергә язларны. Яратып инедәшик ялгыз калганнарга, кызганмый үләшик назларны. Дөньяны яратып, туган дип җан атып, гомер ул бик кыска, онытмыйк. Ярларны елатмыйк, иркәләп юатып, дусларны дөньяны яратып. Алмаз, менә бу клипта бит бик үзенчәлекле, яратып яшик һәм ничектер безнең балачаклары да искә төшерә. Авылда балалар рәхәтләнеп менә шундый саламнан эшләнгән шугалакларга шуып тормышның ямен, тәмен белеп яшиләр. Менә бу урында әлбәттә бу егет кайсы яклардан икән дигән сорау туырга мөмкин. Әйдә таныштырып китик. Татарстанның иң гүзәл, иң матур табигатьле районнарының берсе дип әйтәм мин аны һәр вакытта да. Мөслим районында туып үскән бала мин. Һәрбер кеше дә әти-әнисен ярата. Әмма сез үзегезнең әти-әниегезне нәрсә өчен яратасыз? Иң беренчедән гомер биргәннәр өчен. Икенчедән миңа алар тулайым ирек бирделәр. Һәр вакытта да. Бу ирек миңа мөстәкыйльлек бирде. Һәм алар бер вакытта да төпшенмәделәр. Син кайда? Нишләп йөрисең? Булай итмә, тигеләй итмә. Әнинең үзең булып кал һәм үзең беләсеңдер дигән сүзе бар. Югары белемем минем юк. Минем хезмәттә ул гомумән хезмәткә кирәк әйбер дә түгел буга инде. Югары белем. Ул тормышка кирәк әйбер ул. Тормыштан Мода. Модасы да бар. Мин тамашачылардан сорыйм, кемнәрнең югары дипломнары бар, кул чабыгыз әле дип. Кул чабалар. Мен әйтәм, менә ниһаять дипломыгызның кирәк булган вакыты җитте дип әйтәм инде мин аларга. Көлеп кенә булса да. Алмаз, әлбәттә мәхәббәт турында да сорамыйча булмый бит. Мәхәббәт мәсьәләсендә ничегрәк? Нинди кызларны яратасыз? Кызларны яратсаң, ул мәхәббәт булмый бит инде ул теге берәү буларга тиештер инде ул. Алай булгач, сезгә кызларның нинди сыйфатлары күбрәк ошый? Һәм сез үзегезгә хатын итеп ниндирәк кызны сайлар идегез? Мин бүгенге көндә гашыйк һәм аның ниндидер сыйфатлары өчен гашыйк түгел, мин тулайым ул кешегә гашыйк. Һәм ниндидер аның тискәре якларын, уңай якларын мин үзгәртергә теләгем юк, һәм аны үзгәртү ул эгоистлык дип уйлыйм мин. Аның һәрбер тискәре ягыда, уңай ягыда күңелгә рәхәтлек китермәсә, ул кешенең синең янда булырга тиеш тә түгелдер дип уйлыйм мин. Шуңа күрә менә ул шуның өчен, менә булай булган өчен, анда килеп ничектер нинди ризык кына пешергәне өчен, миңа игътибарлы булган өчен генә мин гашыйк дигән сүзем юк. Менә мин яратам һәм бетте. Бүгенге кызыклы әңгәмәгез өчен, менә шундай эшкерсез булуыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Инде безнең
Безнең тамашачыларыбыз да менә бу минутларда безне карап утырган тамашачылар, ни өчен нәкъ менә бу тапшыруга сезне чакыруымның сәбәбен аңлаганнардыр дип уйлыйм. Нәкъ менә шундый гади булган өчен, эчкерсез булган өчен мин сезне тамашачыларны сезнең белән таныштырырга теләдем. Бусы бер. Икенчедән, мин сезгә теләк теләр идем. Бер вакытта да йолдыз шире белән авырмагызны. Мин һәр вакыт әйтеп киләм, әз генә борынны күтәрә башлыйм икән, төбәмә биреп урынга утырта торган тамашачыларым бар. Ияләнә тирәдә дусларым да бар. Шуңа күрә Алла бирсә, мондый әңгәмәләребез алда көннәрдә шушындый атмосферада булыр дип өметләнәм. Амин, шулай булсын. Һәм инде саубуллашыр алдыннан мин сездән тагын бер шигырь сөйләгегезне сорар идем. Әңгәм Атнабаевның Туган туфрак дигән шигырь юлы. Бүгенге көндә өлкән без күнекән бит шигырьләрне өлкәннәр тыңлый дип ничектер. Яшьләр сорыйлар, яшь җегетләр, яшь кызлар шигырьләрне сорап тыңлыйлар һәм үземнең дусларым арасында да нәкъ менә шушы шигырьне яратып тыңлаучылар бар. Туш кесәгә салып йөртәсе бар үзебезнең туган туфракны. Тирләр тамып яргаланып кипкән, кайгылардан кара янып беткән, туйдыручы туган туфракны. Шул туфрактан чыккан малайлар без, киндигебез шунда ябышкан. Айырмабыз булса чак кынадыр, шул туфракта үскән арыштан. Арыш үскән җирнең хуҗасы без, килмәгән без монда кунакка. Тиреләр дә атлый шул туфрактан, үлеләр дә шул ук туфракта. Язмыш безне кайчак илтеп бәрә, күз күреме җитмәс якларга, Каф таулары аша бәндәләрне шушы туфрак тартып кайтара. Тирләр тамып, яргаланып кипкән, кайгылардан кара янып беткән, туйдыручы гомум торакны, үзебезнең туган туфракны, туш кесәгә салып йөртәсе бар, белеп битермибез кадерен. Кай туфракта булса, туган йортым, шунда булсын иде каберем. Афәрин. Менә шундый егет татар эстрадасына яңа аяк атлап килүче яшь артист Алмаз Мирзаянов. Хөрмәтле милләттәшләребез, сез Дөнья студиясендә кунакта тапшыруын карадыгыз. Әңгәмәне Энҗи Шәйхетдинова алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.